Гөлҗиһан әби буявы уңган, инде купшып кыйла башлаган рәшәткәгә сөялеп, беравык торды да авылга таба атлады. Алтын йөгерткәннәрмени үзләренә, яфрак кыйырга да өлгермәгәннәр дип уйлады ул, зияраттагы агачларга карап. Алтынсу яфраклар исә, бөтен дөнья саргайган мәлдә каян килгән яшеллек бу дип, карчыкның яшел яулыгыннан көнләшкәндәй шыбырдашып куйдылар. Гөлҗиһан әби үзе моны сизмәде дә. Уйлары тыңгылык бирмәде аңа. Эй Раббым, дөньялыкта күрешергә насип булмагандыр инде. Кыямәт көннәрендә генә теләгемә ирештерерсез микәнни? Зиратның теге дөньяга алып чыгучы капка түгеллеген бик яхшы белә ул. Теге дөнья дигәннәре әллә бар, әллә юк дигәндәй, кем барып күргән дә, кем әйләнеп кайткан аннан. Кыямәт көннәре дип болай гына әйтә инде. Дөньялыкта күрешүгә ни җиткән? Зираттагы агачларга сокланып йөрүдә теге дөньяга ашыгудан түгел. Алай юрамый Гөлҗиһан әби. Юраган юш килә ди. Аннары үлгән кеше белән кавышырга җыенмый бит ул. Исән кеше белән. Тракторлар гөрелтүсен тыңлый кайтты Гөлҗиһан әби. Игеннәрне җыеп алгач, туңга сөрәләр. Тавышлары көчле булса да, күңелгә шом салмый бит әй. Әллә улым Хәлим тракторда эшләгәнгә микән? Алай дисәң, элек тә колакка ятышсыз тоелмый иде. Җанга ниндидер якын аваз, моңлы аваз чыгаралар бит, кара инде, Тракторлар кыр ягыннан тырышып, киләсе ел уңышы турында хәбәр сала иде. Дөньялар үзгәрде. Мондый да имин елларда нишләп исән булмасын ул дип уйлады Гөлҗиһан әби. Чигәннәр дә исән диделәр бит. Чигәннәр багуын берәүгә дә сөйләгәне юк иде әле аның. Дөрестөрме, юктырмы, ансын белсә, ахирәте Фатыйма гына белә иде. Сугылып чыгарга кирәк әле Фатыйма күршегә, нишләп ята икән? Хәлимнең кырдан эшен бетереп кайтырга да шактый вакыт бар. Оныклары да өйдә түгелдер. Кояш та төшлектән авышты гына. Сугыш башланган елны Гөлҗиһан белән Кавый өйләнешкәннәр генә иде әле. Аларның гаиләсе бит бәхетле булырга тиеш иде югыйсә. Шулай булмыйсың. Алар бер-берсен яраталар иде бит. Кавый да Гөлҗиһанга теләп өйләнде, Гөлҗиһан да Кавыйга теләп кияүгә чыккан иде. Түгәрәк бәхет бер яктан кителә диләр. Халык арасында таралган әйтемдәге хакыйкать Кавый белән Гөлҗиһанны урап узарга тиеш иде кебек. Аларның бәхет бер яктан түгәрәк булса да, каралты куралары, мал туарлары әлегә юк иде. Бердән-бер 4 почмаклы йорт. Аннары гаилә бәхете бит ул бала булганда гына түгәрәкләнә. Аларны кинәт башланган сугыш мәңгелеккә аерды да куйды. 22 июнь таңында Германияның Советлар Союзына каршы сугыш ачу хәбәре
Иштирәк авылына да килеп иреште. 1914 елгы Герман сугышын айкап кайтучылар бу сугышның тагын да шәфкатьсез булачагын, күп гаиләләрнең җимереләчәген сизенәләр иде мөгаен. Яшь егетләрнең сугышка җыенуларын күреп, кеше алдында күз яшьләре чыгармаска тырыштылар. Киресенчә, егетләрнең күңелләрен үстерергә теләптер, юату сүзләрен кызганмадылар. Сез ул мәлгуннәрнең муеннарын тиз бурырсыз, диделәр алар. Уракка төшкәнче кайтып җитәргә тырышыгыз. Күбесе Германия белән сугышның ничек булачагын күз алдына да китерми иде. Ни төсле була ул сугыш? Тик тымалга ни өчен сугышып мәшәкатьләнергә соң әле? Шуңа күрә дә алар сугыш башлану хәбәрен тыныч кабул иттеләр. Бу хәбәр Кавыйны да артык борчымады. Башкалар кайту юк инде безгә, күрешүләр насыйп булмас инде дип елаша саубуллашканны Кавый үз хатынына күрсәтергә теләмәде. Басу капкасын чыккач, Гөлҗиһанны шаукалак буенарак алып китте дә култыклап алды. Мин, диде ул, исән кайтам. Шул хәтле кан кыюшырга нимес тәҗүләр түгелдер әле. Кайгырма, барыбер кайтырмын. Җигүлатлар район үзәгенә таба юл алдылар. Вараксин гармуннары үзгәләнеп шахты көен башлап җибәрде. Егетләр гармунга кушылып, сузып җырлыйлар. Мәңгегә аерылышу ачысын шушы бер җыр үзенә ничек туплап бетерә алды икән? Кем чыгарды икән бу җырны? Мөгаен, дөньяның иң бәхетсез кешесе булгандыр ул. Бәхетле кешедән мондый үзәк үзгеч моңны көтәргә ярамый. Сөйләшер сүзләре күп булса да, Кавый белән Гөлҗиһан эндәшмичә генә атладылар. Икесенең дә күңеле тулган иде. Аерылышуның никадәр авыр булуын икесе дә менә хәзер генә белделәр кебек. Печән чабармын дигән идем быел. Моңа хәтле еламыйча түзеп барган Гөлҗиһан ике кулы белән битен каплады да сукмак буена чүгәләде. Тавышсыз гына сулыга елый иде ул. Я инде, диде ни әйтергә дә белмәгән Кавый. Сабыр бул инде. Гөлҗиһанның күңеленә җыелып килгән барлык ачыргалануы тышка бәреп чыкты. Китмә, Кавый, дип ширамгә капланып, илерә үкседе ул. Ташлап китмә. Яраткан кешесенең шулай ярдәм сорап үксүен карап тору кызганыч иде. Никләр сугыш башлаган ул немец? Кем уйлап чыгарган бу сугышны? Кавый иреннәрен тешләде. Үзе дә җылап җибәрүдән чак тыелып, Гөлҗиһанны җирдән күтәреп торгызды. Сабыр бул, дип әйтүдән башка сүз эзләп таба алмады. Эх, нигә дип төркемнән аерылырга иде. Кешеләр белән калса, аерылышуны җиңелрәк үткәрер иде дип үз-үзен битәрләде ул. Алар култыклашкан килеш озатучылар төркеменә таба киттеләр. Ичмасам, җырламасыннар иде. Аерылышу да бу хәтлүк моңсу булмас иде. Нигә печән чабар идем дидең, Кавый? Гөлҗиһан һаман да сулкылдый. Тамак төбенә утырган төер аңа һич кенә дә сөйләшергә ирек бирми иде әле. Нигә дип Кавый үзенең ниятен кычкырып әйтергә базмады. Сабыр бул, Гөлия,
Кавыйның ниятләре бик тә матур иде. Пишән әзерләп, күзгә башмак, тана сатып алмакчы иде ул. Балалары булан итә калса, сөт кирәк бит. Моны Гөлҗиһанга әйтсәң, тагын капланып елаячак инде. Сөйләшер сүзләр инде беткән, түгеләсе яшьләр түгелгән. Гармун да шахты киен сузмый, җыр белән күңелләрен басарга теләүчеләр дә тынып калган. «Я, ашыгырга кирәк», дип кычкырды колхоз председателе. «Военкоматта көтәләр». «Әйе шул», дип күтәреп алдылар ирләр аның сүзен. «Мәңгегә аерылмыйбыз бит. Тиз генә барып кайтыйк та». Янәшәсендә басып торган Фатимага Гөлҗиһан шунда гына игътибар итте. Бер баласы итәгенә асылынган, берсен кулына күтәргән. Гөлҗиһанның ичмасам баласы да юк бит. Бер ялгызы кала. Ичмасам кавыйның төсе итеп үстерер иде. Аның күзләрен тагын яшь каплады. Ул башын күтәреп, кавый киткән якка карады. Сугышка китүчеләр төркеме күз яшьләре аша әллә нинди шомлы булып күренде. Шул китүдән кавыйның хәбәр-хәтере булмады. Хат ташучыны көндә көтеп ала торганга гадәтләнде. Кырга эшкә киткәндә күршеләренә әйтеп калдыра иде. «Мин кайтып өлгермәсәм, хат килсә, югала күрмәсен». Юк, кавыйдан хат килмәде. Көзге көннәрнең берсендә Фатимага ире үлү турында кайгылы хат китерделәр. Бу хәбәрне ишетүгә Гөлҗиһан ахирәте янына ашкынды. Ике баласы сәке читендә утыра. Аларның йөзләренә ятимлек төсмере иңәргә өлгергән. Фатима инде елап арыган, озак елаудан күз төпләре шешенеп беткән, үзек-үзек сулкылдап кына куя. «Кайгырма инде, Фатима», диде ни әйтергә белмәгән Гөлҗиһан. «Менә минекенең дә хәбәр-хәтере юк бит әле». Фатима бер ноктага караган килеш озак утырды. Ахырда: «Синең үле хәбәре килмәде ичмаса», дип сәкегә капланып үксергә кереште. Өлкәннәрнең сәерлекләрен карап утырган балалар да еларга керештеләр. Ул көнне Гөлҗиһан Фатималарда гына кунды. Менә хәзер алар әйтерсең лә әле генә йокыдан торганнар. Кайгыдан елашып утырулары да гүя кичә генә булган. Тик ни өчендер танымаслык булып үзгәргәннәр генә. Елый-елый кайгырмасалар да битләрендәге җирчык араларына бетмәс-төкәнмәс сагыш, моң сеңеп калган. Кайтмадылар шул. Гөлҗиһан карчыкның тавышында һаман да өмет чагыла иде. Кайтырга вәгъдә итеп тә соңга калганнар диярсең. Синең ичмасам үле хәбәре килмәде. Ходай биреп кайтып та төшер әле, дип Фатима карчык аның күңелен тагын да алга сытып җибәрде. Чигәннәр турында сорашырга иң уңайлы чак иде. Чәй эчкән арада Гөлҗиһан әби җайлап кына узганны кузгатырга кереште. «Кара әле, Фатима, элгәре авылга чигәннәр килер иде. Хәтерлисеңдер инде?» «Хәтерләмимме соң?» Фатима әби бал белән майны ахирәтенәрәк итәрде. «Хәзер бер дә күзгә башка чалынмыйлар. Кем биздергәндер мискенкәйләрне?» Ахирәтеннән җавап сүзе ишетмәгәч, Гөлҗиһан әби тагын өстәп куйды. «Берсе хәтеремнән һаман да чыкмый. Күңелгә өмет салды да, һәм яшел яулыгының пишмагына
күз яшьләрен сөртеп алды. Фатыйма әби эндәшмәде. Авырткан җиренә кагылырмын дип курыкты бугай. Чегәннәрен дә әйтерем, күңелгә өмет салдылар да, шуннан бирлек күренмиләр. Сугыштан соңгы елларда иде бу. Кызу пишән өсте. Авылга чигәннәр якынлашуын малай-шалай әллә каян ук шәйләде. Киләләр, тегеләр. Эшкә яраклы бүтән кеше булында. Авылда карт-коры, бала-чагадан гайры адәм заты да юк ичмасам. Чигәннәр килүен ишетүчеләр капка төбенә үк чыгып басты. Кулларын каш өстенә куйдылар да басу капкасы тарафын күзәтергә тотындылар. Күче белән киләләр. Иратлары юкмы? Әллә балаларын да ерткәннәр инде? Иратлары белән йөрми бит алар. Нигә икән? Үзләреннән сора, Мәхүб Җамал җиңги. Монысын Шуар рәис әйтте. Әйбер фәләнгә кагылмыйлардыр бит. Соңыннан әйтермен, Мәхүб Җамал җиңги. Телен тыя белмәгән рәисне малайлар чирамгә тәгәрәттеләр. Ходай сакласын. Шул сүзләрне ишетүгә малай-шалай җиттиләнеп китте. Алар хуҗа ишавылга бер хәл була калса, олылар күзне дә ачырмас. Куркаклар икәнсез диярләр. Сезгә моннан ары ышаныч бетте диярләр. Минем янга дип кычкырды арада бер башка калкурак Халим исемлесе. Малайлар гаярләнделәр. Дәррәү кубып басу капкасына элдерделәр. Кертмәскә кирәк аларны. Капканы бикләргә. Таш белән куабыз. Кире борылсыннар. Сиңа, диде Халим Шуар рәискә. Эләгер әле. Ләкин малайларның планы барып чыкмады. Тегеләр әкрен генә киләләр дә киләләр. Бер чигән малайы бузау кадәрле эт җитәкләгән. Юк, мондый бурзайга каршы торырлык эт юк авылда. Торса, тегермәнче Микулай кыныкыгына каршы торыр. Әмма тегермәнче эте малайларның кан дошманы иде шул. Чигәннәр әкрен генә якыная. Үзара сөйләшәләр. Шул вакыт алгарак йөгереп чыккан кичкенә кызыйлары борны белән юл тузанына капланмасынмы. Шуар рәис түзмәде, көлеп җибәрде. Көлүе күчүк ләңгелдәүмени. Бу авазга чигәннәр бурзайы кулакларын шомрайтты һәм кинәт хуҗасын үстереп малайларга аргылды. Күчүк бар дип билде ахырсы. Малайлардан җилләр исте. Гөлҗиһан апа пишән җыюдан кайтып килә иде. Койма ярыгыннан әнисен күргәч, Халимгә җан керде. Әнкәй дип кычкырды ул. Кайда син дип Гөлҗиһан апа башын бургалады. Койма өстеннән Халимның башы калыкты. Нишләп йөрисең анда, чит кеше каралтысында? Чигәннәрдән качтык. Әйдә улым, кайтабыз. Халим күргәннәрен энәсеннән җибенә чаклы әнисенә сөйләде. Шул Шуар көлеп җибәрмәсә диде ул, чигәннәр бурзайы кумидыр иде безне. Гомерләре озын булыр буларның. Әнә безгә дә керәләр диде Гөлҗиһан апа. Чынлап та кап-кара чәчле, җәйге шиллә булуга карамастан шактый ук кирләнгән калын яулык бәйләгән, чәчәкле озын күлмәк кигән бер чигән хатыны җил капканы ишек алды ягыннан ябарга азаплана иде. Бу халыктан бик шикләнмәсә дә, Гөлҗиһан апаны өйгә кертергә теләмәде, каршысына чыкты. Чигән хатыны кирешли авыз ишеннән нидер мыгырдана, ялт-йолт тирә-ягына карангалы иде. Гөлҗиһан апаны күргәч, кулын сузды да аңлашылмаган телдә нидер сөйләргә тотынды. Гөлҗиһан апаның сәерсенеп торуын күргәч, татарчага күчте. Синең чәчең кыйла икән. Чәчеңне җыеп йөр. Бузганнар сине, кыйлган чәчеңне табып сихерләгәннәр. Гөлҗиһан апа тора таш булды. Әйе шул, чәче кыйла. Каян белә ул аны? Кара менә бу көзгегә. Әйбәтләбрәк кара. Ике душманың бар синең. Шуларны күрерсең. Монысын ул көтмәгән иде Гөлҗиһан апа. Чит кеше була торып, каян белә диген.
бигрәкләр туры китерә бит. Син курыкма, дип тынычландырды чигән хатыны. Курыкма миннән. Мин сиңа бәхет юрыйм бит. Гөлҗиһан апа чигенә өйгә керде. Телен әйләндереп сыңар сүз әйтергә өлгермәде. Чигән хатыны бүтән ипине сорап алды һәм ипигә тиз-тиз ниләрдер сызгаларга кереште. Ирең сугышта булган икән, ул исән, кайтачак. Аны дошманнарың бозган. Кабат шәшеңне җыеп йөр. Ныклабрак кара, әнә ипидә шиклек күрсәтә дип сөйләнде чигән хатыны, үзе сызган аркылы-торкылы сызыкларга ишарәли. Кутулыр ирең. Тик ипи миндә булырга тиеш. Аңлаштылар. Әллә нинди сызыклар сызгаласа, мондый яхшы күрәзәчегә түгел, гап-гади хәерчегә дә бирерсең ипиеңне. Ал, диде Гөлҗиһан апа. Кайтсын гына берүк. Чигән хатыны югалды. Өмет калды. Әлеге өмет һаман да сулмый, һаман да саргаймыйча яши бирә. Кайтачак. Улы да көтә бит аны. Халим исемле улы барлыгын да белми бит әле әтисе. Кайларда йөридер шул гомер. Фатыйма әби сүзсез генә утырды. Гөлҗиһанның ире сугышка китүендә, дусларын, душманнарын да чигәннәргә ул сөйләгән иде. Фатыймадан сорашканнар иде. Әмма исән калуын берәү дә белми. Исән калуы чигәннәр күңеленә салып киткән өметтә генә. Алар берәүгә дә начарны юрамый шул. Гөлҗиһан әби чыгып китте. Фатыйма әби сирне ачмады. Үнсез генә карап калды. Үй каршындагы саргайган юка агачы да Гөлҗиһан әбинең яшел яулыгына карап калды. Күпме күз яшьләре дә уңдыра алмаган. Кайчандыр ире туй бүләге итеп биргән. Иренең төсе буларак саклаган яшел яулык.